Biz гадәттә тапшыруlarыбызны капка төбеннән башлыйбыз. Бу безнең инде традициягә әйләнде, ләкин бу юлы бераз гына үзгәрешләр булачак. Без капка төбеннән түгел, кабак төбеннән башлыйбыз. Әйе, дуслар, капка урынына монда кабак дип әйтәләр. Менә шундый матур кабаклар каршында без сезгә Мордовия якларыннан, дөресрәк әйтсәк, Мордовиянең көнбатыш ягыннан, тагы да төгәлрәк әйтсәк, яңа Аллагыл авылыннан сезгә сәламнарны җибәрәбез. Саумысыз, милләттәшләр. Biz сәүдәгәрләр байлар авылында. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Монда һәр өйдә диярлек мырзалар, нык бизнесменнар булган. Бер-берсенә якын урнашкан берничә татар авыллары князь Тенишев биләмәләре булып саналган. Һәм шуннан башлап аның исеме белән Тыныш авылы да барлыкка килә. Әлбәттә, Тыныш авылы аның исеме белән аталса да, ләкин янәшәдәге татар авыллары да бик күп үсеп чыга. Тенишев князьнең җирләрендә. Сәүдәгәрләр дигәннән, мәсәлән, мәктәп бинасы ике кардәш Абдулла белән Азизулла Акчуриннарның йортлары. Әйе, атаклы Акчуриннар бу яклардан. Мәктәп каршындагы келәтләре дә тора. Үзләре сабын бизнесы белән кәсеп итәләр. Үземдә мин укыдым биредә, Илкиде средняя школа, монда иде бик күп балалар укыйды. 300-400 бала укыйды һәр вакыт. Хәзерге көнгә школа ябылды. Хәзер районда без барысы да укыйлар. Kalmadı, kişi kalmadı. Avыл әкрен генә сүнә бара, но чөнки безнең авылны хәзерге көнгә Мәскәү торучылары выргытмый, киләләр, карылар, каждый үз өен тота. Вот, шундый хәлләр. Барыбыз да без беләбез, безнең чыкмышыбыз иске Аллагылдан. Кая Абсалямов туды, без аны сагынабыз, как без әйтәбез, анырга иске иле безнеке. Ничәнче еллар монда киләләр ниләр иске илдән? Иске илдән 1675 елларда, 1700 шулай шул тирәләрдә. Икеләдер беренче 6 гаилә, аннан соңыннан киләләр бу 6 гаилә бире төшә, соңыннан киләләр кыштырудан, шустрой әйтелә. Аннан киләләр Төнештән бире төшәләр күп гаилә. Вот 1675 елны бу ике авыл белән, Төнеш белән бу яңа Аллагылны, вот шул князь Гиреев, Мурза Гиреев уже хуҗа булып эшли, хуҗа булып. Сез Тынар өчен дидегез, Тынар. Ул бире Тынар өчен килә булган. Ул аныкыста ул торган үзе Санкт-Петербургта, Тынар отдыхать. Ял итәр өчен. Ял итәр өчен. Без инде да Тынар әйтәбез. Да, литературный телдә ял итәргә, безнеке Мордовия телендә Тынар өчен. Сөйләп Санкаян безнеке авылыбыз чыга, Аллагыл авылы. Без әйтәбез үз сүз белән сөйләгәндә һәр вакыт Аллагыл. Булай карталарда бездә ул һәр вакыт күрсәтеләдер Устрахмановка. Бар шундый гипотезалар, әлки беректән әйтәләр гипотеза, берсе Рахманка инеш буенча, икенчеләр әйтәләр беренче кеше кем бире күчүче булган Абдурахман, ошаның турында аның исеме карата. Ну, өченче версия якобы тоже шулай Абдурахман буенча, ну хәзер мин ядлыйм, нидер бар иде, әйтәлмим, ни турында ул. Ничек монда ул булган? Без вот хәзерге көнгә Аллагылны алалмы без отдельно не буенча. Үзең генә безнеке әлдә бар якыныбызда Тенишева. Вот ул Тенишева белән бик кушылып торган электән. Яңа Аллагылга халык иске Аллагылдан күчә. Шуңа да бу авыл кешеләре иске Аллагылны яратып, үз итеп иске ил диләр. Ике авыл бер-береннән 2 чакрым гына булса да, араларында асфальт юл юк. Кара җир булу сәбәпле яңгырлы көндә үтү мөмкин түгел. Юлның булмавы ике авылның ике районга караганга булса кирәк. Яисә башка сәбәпләре дә бардыр. Төрле төбәкләрдә йөри, ниндидер кызыклы сүзләр колакка керә һәм менә бу үсемлек, без көнбагыш дип әйтергә күнегелгән үсемлек, монда атала юк, айбагар түгел, көнәләнгеч, көн әйләнгеч. Ул көн буена әйләнеп тора менә шулай. Бер якка, икенче якка, бер якка, икенче якка. Бу якларның үзенчәлеге белмәгәндә, көтмәгәндә табын каршында кисәк кенә пайда була аласың. Башта белән үтеп бара идек. Нәрсәдер безгә кул булгадылар да, безгә килегез, безне төшерегез диделәр, без туктадык. Шот икән, шот. Сәнәрмесез? Сәнәрме? Нәрсә хәлләрегез? Хәлләребез әлхәмдүлилләһ еланы рекас бу абзиларны капмаланым. Бу яхшы абзилар күрдек. Тихо-мы? Барамы, сәмсез? Рафа. Сәмсез. Сезнең монда шулай нимени? Үзегез чәй эчәсез да? Мәскәүчеләр. Закрывается сезон. Як чәй эчәргә кешеләр белән самовар куйдык.
Hadi çay içeriz, otururuz, siz de çaylayız. Biz mында tezgine atmosferasını gana tıyıp kalabız da енді. Şul işnep kitebіз de енді. Şul İsnep gittik. Samovarında getirebilir. Davay Gülnar. Samovarına getirmişe bulmaz şimdi. Nerse pişirdiniz? Bu budka, rizik, şunday. Siz de pişirirler indi по-другому, biz de Mordoviya'da şlayırız. Samovarını bir tipi var mı? Var. Bu beliş gibi. Ну, gebe diye pişirirler şayrısız. Hem biz de indi şay budka gibi biz atıyoruz. Kaşa. Bu duhovkada pişirmeyin. Духовкада пішті, да. Ашаланым, давай салам. Мен kovkor iskile. Kapkası ekili. О, самоварда. Allah tuktap. Piraşkilerim yanarım. Piraşki var. Yemişler bilen gene. Bu bir de ezirlengen eybir tugel. Kaşay biz pişirdik. Bu biz şınlap mene dostlar. Ütüp boraydık bunda. Соңгы көннәрне алар Мәскәүдән кайтып, менә шулай мондан да кешеләр күп Мәскәүдән кайтып, ялларның соңгы көннәрен, чөнки беренче көннән чыгып китәсе бар. Дөрес әйтәмме? Тормышның рәхәтен. Давай тарелкаңа куй. Не бар. Шундый моны. Мин мондыйны ошаган юк, но якынча тәмен күз алдыма китерәм инде. Аша, пожалуйста. Утырыгыз сезгә. Bular piraşkiler. İçişler. Утырыгыз. Бусы капуста, бусы ит. Ит biraz гына. Утыр булат кована. Утыр бабам. Утыр бабам. Кемнән дә күр. Без Мордовияның центрының хозяйкалары. Моның бер нәрсәсе юк бит инде, әйме? Моның пешерүнең бер нәрсәсе юк бит инде, монда. Диге саласың да Sütten de su, may. Süt de var mı ne? Kokcu sütke pişkin. Bu beliş içine pişirgen idim kaldı. Tuktatem şuların pirajuklar var. Oturuguz. Onun şunday havada bulganга тәмле мисең? Үзе шундый тәмле булган. Temni. Bizim tüzü bizde beklerim. Biz sizin telleriniz. Sizin telleriniz? Maysız kavara. Ayya. Ну, indi ereteler şulay gaga söylerge kirek. Yok biz yaratabız bizden ağıl halk yarata. Nite var? Yaratmasanız qaytmас idiniz инде, эми. Конечно. Mannan kite bare bayıplap söylemegiz. Ayıplamagız yigitler. Sağ selamet bulayık. До новых встреч. Тапшыруыбызның әлеге урынында Темников татарларына хас йола таш тарту турында сөйлисе килә. Бу йола кешене соңгы юлга зату белән бәйле. Һәм моның белән хатын-кызлар гына шөгыльләнә. Әле тотынабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Калху бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла илаха илляллах. Тартабыз мен каждый ташка. Не барына. Каждый ташка. Ла илаха илляллах. Юбнарга каждый ташка. Ла илаха илляллах. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ялны да гына. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Onları anlamışım bunda bitti. Siz yanadan bana ortağa çıkarasınız. Bana şu böyle iterler değil mi? Onların ikinci 71 kat. 71 kat. La ilahe illallah, la ilahe. 71 kat şulay çıgasız değil mi? Кайчак төне буе барган әлеге гадәт бүгенге көндә дә дәвам итә. Кеше яшәгән дәврдә кафен әзерләүләр белән бергә 1000 ташта хәстәрли. Сәгатьләр дәвамында әйтелгән Аллаһны мактаулар, Коръән сүрәләре аның каршына баручы рухына багышлана. Яңа Аллагылга терәлеп торган Тыныш авылында гомере буе татар теле укытучысы булып эшләгән Равил апа яши. Мәктәп ябылгач, китаплар, дәреслекләр югалмас өчен өенә алып кайта. Бүген аның өендә китапханә диярсең. Үзе дә укый, авылдашлары да китап алырга аңа киләләр. Если миннән сорасалар иде, тормышыңны башлаганда нинди һөнәр алыр идең? Җавабым бер булыр иде, укытучы. Салалдыгызмы соң балаларга менә бу мәхәббәтне дәвам итә алдыгызмы? Тигездән килгән менә бу Үз балаларыма? Юк, укучыларыгызга, үз балалар. Да, Казанда бетерделәр, бер-ике укучым. Нине татарский язык буенча. Менә мин уйлыйм да, значит, минекидән да достижением бар. Берсе Мәскәүдә, берсе Башкортстан янында эшлидер. Ул әдәбият өмере буе алып барды. Апасы да рәтит әдәбиятны укытырга бар. Безнең тапшыруыбызны төшерүдә катнашучылар көн ахырына инде тәмам дусларга әйләнделәр. Темников татарларында һәр өстәлдә, һәр бәйрәмдә була торган ризык пәрәмәч пешерергә тәкъдим итсәләр. Ничек дип аңлатырга? Пәрәмәч ул монда бәлеш статусында диярлек. Берсен генә әйткәндә,
bu хәтле кеше пәрәмәч пешермидер, әйме монда? Монда кеше булган пешерәләр, әйме? Помощники, да. Була табый. Ну, бездә качан гаилә иде, без кешкән кечкенәкләрдә. Безне әни безнеке яшь вакыттан әйтә иде. Так, ашарга эшләр өчен гаилә җыелыгыз, бергә хәзер эшлибез. Пәрәмәчне мен бешерергә бергә кушылып, пилмәнне бешерергә кушылып эшлидек. Барыбыз да ике кеше дә, хатын кеше дә. Да. Бергә башлыйбыз. Бергә башлыйбыз, бисмилләһир әйтеп. Bu peremeş, ilk peremeş. Pişken. Moylu barmaklar bilen kovupta karaga buladыр, değil mi? Koymak. Şolay yaşlar mı yani? Rahmet. Şunlap. Koymak bilen temdirek. Ya Xudodan mınday temdir riziklar. Koyanın bütün nersesi birge koşuladır indi. İti, qamırı, saf havası, bütün esemine bu reseptorlarga ta'sir etadi de şunday atmosferası muhim. Hem indi şunday no bit o'zi bir ritualga aylana. Oşog'una tugul. Tomoqni qorinni tuturug'una tugul. Nima shu temli bo'lgan? Men buni Temli, eskitki şeyi. İtli oş diler. Pərəməsinə. Rizik mi oş diler. Soğuk, sugan bilen. Bunu bütün nerse bile oşa buladır indi. Oşnu da, şulpanı da, süt de, koymak da, qotık da. Üstel yanında təmli şeylər həm yaxşı kişilər bilən pərəməşlər tağı da təmdirək ikən. Келесі табынларға қадар милләттәшләр. Biz ikinci avılğa таба юлыбызны дәвам итәбез.